Волонтерлар штабы ярдәм итәргә теләүчеләрне җыя. Үй шартларында коронавирустан дәваланучыларга ярдәм кирәк. Волонтерлар даруларны авырулар белән элемтәгә кермичә генә адреслар буенча тараталар. Хәзер Казанда волонтерларның 11 штабы, аларда 300 волонтер эшли. Даруларга заявкалар бирүчеләр саны артып тора. Волонтерларның эш көне биредә штаттан башлана. Бу төргәкләрдәге даруларны өйдә коронавирустан дәваланучыларга китерәләр. Барысы да оператив эшли. Кол үзәктә пациентлардан гаризалар кабул итәләр. Приходит врач, пишет рецепт на лекарство, потом это все передается в аптеку. Башта поликлиникага гариза алына, табиб килеп рецепт язгач, даруханәдән безгә шалтыраталар. Штаб җитәкчесе даруханәдән дарулар ала, без аларны адрес буенча таратабыз. Безнең машина бар, волонтерларны озатып йөрибез. Тиз эшләргә кирәк. Гариза кабул иткәч, даруларны илтеп бирү вакыты 36 сәгатьтән дә артмаска тиеш. Юлга чыгу алдыннан инструктаж үтәләр, температура үлчәнә, саклык чаралары өләшенә. Бер сменада гадәттә волонтер 5-6 фатирына йөреп чыга. Чыгу графигын һәр волонтер үзе сайлый. Штаб волонтерлары буш вакытларында эшли. Юлия, магистратура студенты, укудан соң үзе теләп ярдәмгә ашыга. Понимаю, что сейчас необходима помощь не безразличных, то есть Кешеләргә ярдәм итә алуыма шат, мохтаҗлар бар, даруларны тиз арада китереп бирергә тырышам. Штабның координаторы даруларны илтеп бирү адресларын волонтерның яшәү микрорайонында сайлап ала. Даруларны авырулар белән элемтәгә кермичә тапшыралар. Волонтер төргәкне ишек янында калдыра, шалтырата һәм дистанция саклый. Авыру даруны алганда фотосурәткә төшерә. Пациентның даруларны кабул иткән раслау өчен. Барысы да электрон архивка китә. Хәзер Казанда 11 штаб, 300 волонтер, ярдәм көн сайын кирәк. Штабта яңа волонтерларның килүен көтәләр. Һәр граждан волонтер була ала. Төп таләп 18 яшькә җитү. Волонтер булу өчен балалар һәм яшьләр эшләре комитетының теләсә кайсы социаль шелтәләрне язарга яки телефоннан шалтыратырга кирәк. Барлык волонтерлар үз теләкләре буенча ковидтан түләүсез вакцина ясата ала. Фанис Мөхәммәтов, Полина Лисина, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.